MTV. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Бәхетле мизгелләребез килеп җитте, чөнки эфирыбызда янәдән яшьлек тавышы тапшыруы. Җырчыларыбызның иң бәхетле көннәре, мизгелләре исендәме икән? Әйдәгез ачыклыйк. Сезнең телеэкраннарыгызда мин Зөлфия Гыйльметдинова һәм мин яшь талантларыбызга лаеклы урыннарын тапшырырга әзер. Бу дөньяларга туганга тиклем ике җан күктә сөеп кавыша, тик күпләр җиргә килеп адашып, тиң булмаганны тиң дип ялгыша. Син икән нәсил күпләр эзләгән, син икән нәсил күкләр җибәргән, йөрәк ялгышмый янна сөйгәнгә, безнең йөрәкләр мәңгегә бергә. Премьераны каршы алырга вакыт килеп җитте. Карыйбыз һәм танышабыз. Кайларда булсам да үзем, хаялыйдай ашкынам. Йөгерепләр кайтам очып, балаларны сагынам. Котлаулы гомерләре, яшәү көче бирәсез, аларга син Ходаем. Гомерләр бир хәсрәтсез, котлаулы гомерләре, яшәү көче бирәсез, аларга син Ходаем. Гомерләр бир хәсрәтсез, гомерләр бир хәсрәтсез. Вакытлар ак бәхетләр, үрләр яллыгызына, Сезгә биеклекләр, җиңеп атлавыгызына, сандугачларда яшып, җырымны сез утырсыз, күңелем дарьясыдай, йөрәккә көй салырсыз, сандугачларда яшып, җырымны сез утырсыз, күңелем дарьясыдай, йөрәккә көй салырсыз, йөрәккә көй салырсыз. Өмет нуры сүнгән чакта, бирешмәгез бернигә, саф күңелле булып калып, калсыгызчы гомергә, җырларым сезгә һәр чак, улларым, балаларым, бергә атлаганда җыр, дусым сезгә назларым, җырларым сезгә һәр чак, улларым, балаларым, бергә атлаганда җыр, дусым сезгә назларым. Җырларым сезгә һәр чак, улларым, балаларым, күңелем дарьясыдай, улларым, балаларым, күңелем дарьясыдай, йөрәккә көй салырсыз.
Роберт Кадыров тапшыруыбызны дәвам итә. Аның бәхетле көннәренә килгәндә, ул кызының һәм улының туган көннәре. Бу шатлыклы көннәрне Роберт түземсезлек белән көтеп алган. Хәтта күз яшьләрен дә тотып тора алмаган. Беренче тапкыр балаларын кулга алган чаклары әле дә исендә, һәм ул мизгелне бер әйбер белән дә чагыштырып булмый ди ул. Ә хит парадыбызда бүген Роберт бик матур сан астында урнаша. Кояш нурына күзләр комаша, Димьярларыннан тошкыннары тоша, Язның кошлары куеп тамаша, Берсеннән берсе узып сайраша. Язның кошлары куеп тамаша, Берсеннән берсе узып сайраша. Язда сайрар кошымы булып, Кояшы нурына көйініп, Канатыларыңыны қағынып, Ұшып келсею алып. Канатыларыңыны қағынып, Ұшып келсею алып. Язларын құшлар сайрап таныша, Берсен-берсе дә шулай табыша. Кешеләргене башкача аңлаша, Әллә шуңа инде бик еш ялгыша. Кешеләргене башкача аңлаша, Әллә шуңа инде бик еш ялгыша. Язда сайрар кошымы булып, Кояшы нурына көйініп, Канатыларыңыны қағынып, Ұшып келсею алып. Канатыларыңыны қағынып, Ұшып келсею алып. Құшларның тілі білмей алдаша, Шуңа да олар сайрап аңлаша. Ішкірсіз сүйу, саф хисләр аша, Хәйләсіз ниет белән парлаша. Ішкірсіз сүйу, саф хисләр аша, Хәйләсіз ниет белән парлаша. Язда сайрар кошымы булып, Кояшы нурына көйініп, Канатыларыңыны қағынып, Ұшып келсею алып. Канатыларыңыны қағынып, Ұшып келсею алып. Язда сайрар кошымы булып, Кояшы нурына көйініп, Канатыларыңыны қағынып, Ұшып келсею алып. Канатыларыңыны қағынып, Ұшып келсею алып. Кемдер бәхетне рухи байлыкта, кемдер сау-сәламәт булуда, кемдер дуслар күплектә, мәхәббәтен табуда, гаиләдә, хезмәттә, әти-әнисе исән булуда күрә. Алар бер-берсе белән тоташып, бәхет чылбырын тәшкил итәләр. Гомумән, бәхетне мин гел алга ымтылып яшәүдә күрәм. Кеше үз алдына куйган ниндидер максатларга ирешеп, яңадан үз-үзенә максатлар куеп, шуңа ымтылып яшәүе белән көчле ди Юлия Гарифуллина. Ул тормышның бар көне дә, бар мизгеле дә бары бәхет китерергә тиеш дип саный. Başları konup koyda sayrey sarı
şeşegata yürekte Sina bulgan yaşrep mehabeti Urilip şeşegata yürekte Sarmana boylarının anu diken şakıda Tanılar sanma jaralar manşu Tanılar sanma jaralar man Gözlerini tutarıp kararsın mı? Sünger dağdan yollu kıvılgarman Gözlerini tutarıp kararsın mı? Sünger dağdan yollu kıvılgarman Sarman boylarına yeşil alan Düşenler gider bir zaman şu Düşenler gider bir zaman Kavuşurlar ergen bir güne Emme ayrılışı büyük yaman Emme ayrılışı büyük yaman Сәйдә Мөхәммәтҗанова бер дә икеләнеп тормыйча туган көнен иң бәхетле көн дип билгеләде. Дөрестән дә бу көн булмаса, башка бәхетле мизгелләр дә булмас иде. Әти-әниләрегезгә рәхмәтле булып, аларның кадерләрен белеп яшәгез. Гаилә ул җылы учак. Гаилә ни кадәр нык булса, аннан килгән җылылык шул кадәр көчле була. Sağ bul indi. Desin sağ bul indi. Yürek kayım kinet to'xtab qo'ydi. Qo'llar endi qo'ldan ayrildi. İki kanat kuyu kayırıldı. İşittin mi iken davuşımını? Min küdermin her gün kavuşunu. Birge yürügen sıkmaklarga tabanırman. Sağınırman kaytığını sağınırman. 「
Adi sözüm seni yaraladı. Adımın aran yürek sanaptırdı. Ayrıldık dedi, ayrıldık. İşittin mi iken davашымны? Min kütermin her gün kavuşunu. Birge yürügen sıkmaklarga tabanırman. Sağınırman kuytuğunu, sağınırman. İşittin mi iken davашымны? Min kütermin her gün kavuşunu. Birge yürügen sıkmaklarga tabanırman. Sağınırman kaytuğunu, sağınırman. Birge yürügen sıkmaklarga tabanırman. Sağınırman kaytuğunu, sağınırman. Sağınırman kaytuğunu, Алдағы жыршыбызның бәхетле көне берәү генә түгел. Беренче бәхетле һәм истә калган көне ул 18 яшендә Айдар Файзрахманов исемендәге ансамбльгә кергән көн. Икенчесе, әлбәттә, әти булган көн һәм өченчесе, ярты ел элек сольный карьера башлап җибәргән көн. Сүз кем турында барганын аңладыгызмы? Әлбәттә, Илнат Фархуллин. Түрләребез бүген синеке. Cennet pışmağına dindir Oğlunun tabiatı Monda tudak hem yaşibes Hudayının bir rahmeti Ateş tavışına uyanıgan biz Oğlunun yaşları Silesen örnek bularlık Var bitim atur işleri Ateş tavışına uyanıgan biz Oğlunun yaşları Silesen örnek bularlık Var bitim atur işleri Kimsin? Artist. Artist? Aytamış artist şehirden koytardılar. Bu нәрсе? Benim kostüm. Әйдә эшкә кайтарсалар, бу хәчтүрүш киемеңне сал да, эш киемнәреңне ки. Давай. Рәхәтләнеп
Eşliyiz de yolda gidebiliriz. Gitkenler yürümek eşitte koydunuz siz kütübüz. Ateş tavaşına uyanıran biz, oğlanın yaşları silesek örnek bularılık var itimat uğraşları. Nay, naray nay, oh nay, naray nay, oh nay, naray nay, oh nay, naray nay, nay, naray nay, oh nay, naray nay, oh nay, naray nay, oh nay, naray nay. Hazır ovalda yaşağı, rahatның da rahati. Yigit yoki qizning bo'lsin, yonimda muhabbati. Ateş tovushini uyangan biz, ovalining yaxshilari. Siylasak o'rnak bo'larlik, bor bitimat urishlari. Ateş tovushini uyangan biz, ovalining yaxshilari. Siylasak o'rnak bo'larlik, bor bitimat urishlari. Siylasak o'rnak bo'larlik, bor bitimat urishlari. Nay, naray nay, oh nay, naray nay, oh nay, naray nay, oh nay, naray nay. Хатын кызлар өчен әлбәттә иң бәхетле көннәрнең берсе ул туй көне. Ләйсән дә кияүгә чыккан көнен истә калдырган. Ул онытылмаслык хисләр, кичерешләр, тормышның яңа баскычына аяк басу Ләйсән өчен бик дулкынландыргыч булган. Бу көнне мин янәдән кабатлар идем ди ул. Ләкин үткәннәргә кайтып булмый. Ә бәйрәмне читтән карап искә төшерергә була. Әлбәттә бәйрәмегезне видео язмага төшергән булсагыз.
Илзидәнең шатлыклы көннәрен санап бетерерлек түгел. Күпчелек зур вакыйгалар истә кала. Мәсәлән, кияүгә чыккан көне, балаларның туган көннәре, беренче сольный концерты һәм тагын бик күп вакыйгалар. Илзидәнең көннәре гомумән шатлыклы мизгелләр белән тулган. Ул тормыштан рәхәтлек алып, якты мизгелләргә сыенып, кыенлыкларга игътибар бирмичә яшәргә тырыша. Кулларын назлап сөйгәндә, жанга салкын ишин туңамы. Үзем сөймей, үзем түзәм, язмышымны үзем сайладым. Сөю тәмен татымыйча, күпме парлар яши җирдә. Мендәрләргә яшьләрен куеп, моңзарларын сөйли җилгә. Ник түзәргә гомер берәү, без килгәнбез яратырга. Яратмаган яр белән, гомерләр бит үтә зая. Яшәмәгез яратмаган белән, яшәмәгез хыйсыз. Яшәмәгез теләмичә, булмагыз бәхетсез. Яшәмәгез яратмаган белән, гомер зая үтәр. Җан сөйгәннәрне эзләгез, Ходай насыйп итәр. Айнар сөю сүнмәс ялкын, жылатсын безнең җаннарны. Өмет кояшы сүнгәнче, өзегез тизрәк араны. Яшәмәгез җан тапмаса, бутамагыз дус белән ярны. Аллаһ та гафу итә, якын күрә яратканны. Яшәмәгез яратмаган белән, яшәмәгез хыйсыз. Яшәмәгез теләмичә, булмагыз бәхетсез. Яшәмәгез яратмаган белән, гомер зая үтәр. Җан сөйгәннәрне эзләгез, Ходай насыйп итәр. Яшәмәгез яратмаган белән, сөйгән ярлар терәк. Үз-үзеңне алдап яшәү, кемгә соң ул кирәк? Яшәмәгез яратмаган белән, гомер зая үтәр. Җан сөйгәннәрне эзләгез, Ходай насыйп итәр. Ходай насыйп итәр. Гафу итәр. TMTV телеканалы үзенең мөмкинчелекләрен көннән-көн киңәйтә бара. Әгәр сез тапшыруыбызны карамыйча калсагыз, TMTV телеканалының рәсми сайтына кереп, үзегезгә уңайлы вакытта карый аласыз. Һәм иң кайнар яңалыкларыбызны беренчеләр рәтендә булып, социаль челтәрләребездә күзәтергә мөмкин. Яшәлмәгән көннәргә дә син әзер ягылырга. Бәхет, бәхет
минем бәхет, син әзір табылырға, табылырға. Күзім белән күрмәсәм дә, барлығыңны тоямын. Бәхет дигән тылсым сүзгә мин үзем дә сыямын. Күзем белән күрмәсәм дә, барлығыңны тоямын. Бәхет дигән тылсым сүзгә мин үзем дә сыямын. Уйламыйм да зарланырға, зарлану миңа түгел. Бу тормышның мәгънәсен аңлап яшим мин бүген, мин бүген. Күзем белән күрмәсәм дә, барлығыңны тоямын. Бәхет дигән тылсым сүзгә мин үзем дә сыямын. Бәхет дигән бу тылсымны мин әзер өләшергә. Рәхмәтлемен Ходаема, көч биргәнгә яшәргә, яшәргә. Күзем белән күрмәсәм дә, барлығыңны тоямын. Бәхет дигән тылсым сүзгә мин үзем дә сыямын. Күзем белән күрмәсәм дә, барлығыңны тоямын. Бәхет дигән тылсым сүзгә мин үзем дә сыямын. Бәхет дигән тылсым сүзгә мин үзем дә сыямын. Мин үзем дә сыямын. Чираттагы баскычны Марсилия исемле җырчыбыз яулый. Аның иң бәхетле көне ул туган көне. Чөнки бу көн елга бер генә тапкыр килә. Марсилия һәр туган көнен түземсезлек белән көтеп ала. Бу көнне алар тәмле ризыклар пешерәләр, туганнары белән очрашалар һәм узган елга нәтиҗә ясыйлар.
Бәхетне алдагы җырчыбыз гел алга омтылып яшәүдә күрә. Кеше үз алдына куйган ниндидер максатларга ирешеп, яңадан үз-үзенә максатлар куеп, шуңа омтылып яшәүе белән көчле. Кешене хыял, өмет яшәтә диләр бит. Шәхсән үзенә килгәндә, өйдә ул үз балаларына, тормыш иптәшенә, эштә хезмәттәшләренә кирәк булуын тоеп яшәүе белән бәхетле. Биредә Зарга исемле җырчы кызыбыз. Күңелдә яктылык калдырган бәхетле мизгелләрне искә төшерү сине янәдән үткәннәргә алып кайтасыман. Андый бәхетле мизгелләр күбрәк булсын иде дигән теләкләр туа, сагындыра башлый. Сезнең дә искә ала торган якты хатирәләрегез күбрәк булсын дигән теләктә, шушы матур ныктада тапшыруыбызны йомгаклар вакыт килеп җитте. Сезнең белән 1 сәгать дәвамында якты хатирәләрне искә алдым мин, Зөлфия Гыйльметдинова. Матур кичләр сезгә.